әнкәйләргә Алла ярдәм бирсен. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә безнең йолдызлардан я кояштан һәйкәл салырлык. Давылларга каршы китәбез без, утлар, сулар күпме кичелә. Туган илгә юлны онытабыз, әнкәйләр барсын кичерә. Якын дуслар ташлап китә безнең хыялларын күпләр югалта. Әнкәйләргә кайтып егылабыз, әнкәйләр безне юата. Алар гына безне онытмыйлар, алар гына чынлап ярата. Синең белән бергә сөенә дә, кайгыларың булса тарата. Җан җылысын тыя күңелебез, әнкәй кешен тыя кулыбыз. Безгә бер дә үпкәләмәсеннәр, әнкәйләргә сәҗдә кылыгыз.